Бүген Галимовлар гаиләсендә икеләтә бәйрәм. Әтиләренең туган көнендә фатир ачкычлары тапшырдылар. Пластик тәрәзәләр, заманча ишекләр, электр плитәсе, санузел. Бүген үк күченергә була. 10 ел 2 бала белән 30 квадрат метрлы фатирда яшиләр. Хәзер 2 тапкыр зуррак. Бу квартираны без 4,5 ел көткән идек менә. Бүген күчләрне безгә биргән. Бик яхшы. Равиловлар гаиләсендә дә шатлык. Үз фатирларына беренче тапкыр аяк басалар. Гаиләләре зур, 2 балалары, әти-әниләре беренче эш итеп аш бүлмәсенә ремонт ясаячакбыз диләр. Фатирны 9 ел көтә алар. Квартира шады, зак кеттек без аны. Шуның өчен со временем күчәбез инде. Безнең өчен бик шады, мотор, якты. Тирә-юне дә бик матур, балалар өчен нидә площадкасы да бар. Поздравляю вас, вот ваши ключи, еще раз поздравляю. Йортны социаль ипотека программасы буенча төзиләр. Монда табиблар, күп балалы гаиләләр, яшь укытучылар яшәячәк. Әлеге йорт шәһәр читендә яңа микрорайонда урнашкан 16 катлы әйрәшәсендә менә шундый киң балалар мәйданчыгы да төзеп куйганнар. Заманча атынгычлар, аттракционнар, алар барлык таләпләргә дә туры килә. Янгын куркынычсызлыгы датчиклары, су һәм ут счетчиклары, җылылыкны киләү җайланмалары, йорт барлык таләпләргә туры килә. Счетчик күрсәткечләре автомат рәвештә махсус сервер буенча җибәрелә. Акыллы йортта суга фильтрлар да бар. Бу фильтрлар чистарталар килгән суны водоканалдан и кешеләргә, квартирларга уже килә чиста су. Бүген 120 гаиләгә фатир ачкычлары белән бергә тиешле барлык документларны да тапшырдылар. Идарәче компания белән килешүдә төзеделәр. Фатирлар гарантиядә. Кимчелекләр ачыкланган очракта төзүче оешма аларны төзәтергә тиеш була. Әлмәттән Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа гасыр каналы. Авыр һәм мөмкин кадәр илә булу соралган вакытта ТНВ телеканалы тамашачыларга яраткан фильмын кабат карау мөмкинлеген бирә. Хәзер "Синең күзләр" фильмы ТНВ.ру сайтында бар. Бу көннәрдә өйдә булыйк. Республиканың барлык төп хәбәрләрен, тапшыруларны һәм фильмнарны иң яхшы сыйфатта ТНВ YouTube каналында карагыз.